Biz bilərdə dostlar, salam saat 18:30 biz başlayırıq. Salat Live, biz salatni ko'rsatamiz. Junior Skills Bilar Forum hozir 3-chi kun ko'rib turasiz. Ayyi bulutli, amada lakin yomg'ir yog'may, shunisi rahat. Hozir endi biz bir necha mezgildan mana bu eskitki studiyaga kiramiz. Ham bizning efirni davom etamiz. Shuni aytasim kelar, bugun bizning qonaqda Timur Abu Suleymanov bo'lacaq. Aydagiz, ketdik. Selam. Olmaz. Barışda hazır mı? Yarı. Başlayız. Başlayız. Demek biz başladık. Tağım bir kat isenmisiz. Selam barşağızga da. Hem indi en başta şunu aytası kile. Salat Live, bugün bizning yubiley, bugün 20-chi çıgarılış barızda kutlayız. Şimdi 20 çıgarılış biz her forumның kun sayın çıgabız turu efirga. Ertaga bulacak bizning soңғы turu efir. Ama da lakin bugünkü efirni başlap jiberik. Demek dostlar, en birişidan her vakit şunu aytası kile. YouTube, Vkontakte, Instagramda siz bizni Salat sosyal şilterlerinde qaraysiz. Hem indi biz albatta sizning kommentariyalarınızı kütəbiz. Indi bunda yaza başladılar. Neyli Şigapova mina ayımda jiberdiler. Salam biler, salam salat. Buni Alik abi yazdı. Alik abi, zur salam sizge bilerden. Диана Еремеева yazar. Всем хорошего вечера. Спасибо тебе тоже хорошего вечера. Барызга да хайырлы кишләр. Шулай яза Диана Еремеева, передайте, пожалуйста, привет вожатому Зарипову Алсу. Алсу апага Диана сәлем житкірі. Демек, достар, ең біріншіден шуны айтам, har вақыт мен шул түрде айтам, біз билерді, біз қазір Junior Skills Bilar Forumында 3-ші күн, һәм енді башта айдагыз әлі шулай ук бірнеше сөз шул билер жерлігі турында айтып кетик әлі. Демек, білгенігіше форум біздің билерді музей тыюлығы жерлігінде уза, һәм енді май айында Ул ТССР 100 еллыгы кысаларында Алексеевск районы бренды булып танылды. Билер урта гасырлар чоры шәһәре Идел буе Болгары дәүләтенең баш каласы. Бу шәһәрнең даны бөтен дөньяга таралган булган. Үз заманында Париж һәм Лондон шәһәрләреннән билер зуррак булган. Майданы 800 гектар булган, халық саны 100 мең кешегә җиткәнне күз алдыгызга китерегез. Борынгы рус ел язмаларында һәм гарәп сәяхәтчеләре калдырган истәлекләрдә татар риваятләрендә биләр турында хәбәрләр сакланып калган. Биредә 922 елда ислам дине кабул ителә. Һәм инде әлбәттә Салат 1997 елдан биләргә кайта һәм кайтуны дәвам итә. Biz bilərdə dostlar, 3-ші күн Junior Skills Bilar Forum һәм әйдәгез әлі әзгінә менен нәтижеләр, bu күнгә нәтижеләр турында сөйләшик. Бүген уку-куту программасы дәвам итә. Катнашучылар өчен һөнәри пробалар узды. Футбол, стритбол һәм өстәл теннисы ярышлары шулай ук узды. Инде кичә безнең булды интеллектуаль турнир. Шәп кенә узды. Аня апа Шарафиевга зур рәхмәт. Ул әле сез әле аны күрәчәксез бүген эфирда. Хәзер шулай сез фотоларны күрә аласыз шул интеллектуаль турнирдан. Һәм инде әйдәгез инде җиңүче билгеле, аның исемен әйтергә кирәк. Салат Иске Казан аланы интеллектуаль турнирның җиңүчеләре. Тагын бер кат мин кичәләрне сәхнәдән кутадым. Салат Live эфирыннан да шулай ук егетләр, кызлар сезне котлыйм һәм барлык катнашучыларга рәхмәтне bildirəm. Һәм инде дуслар, безнең менә шундый яңа рубрика хәзер кичкенә генә рубрика барлыкка килә. Ул да булса кызыклы факт. Һәм инде беренче кызыклы фактны мин әйтеп китәм, дуслар. Болгар туган тел аланы сәлкеше Женя Михайлов Казан театр училищесына уңышлы укырга кирде. Женя, котлыйбыз сине, котлыйбыз. Афәрин. Һәм инде дуслар, комментарийларны күрәм. Әдип Әлмир, сәлам җиткерә безгә Җәүдәт абый. Исәнмесез? Сезгә дә язалар. Всем привет. Һәм Раис Рафиков яза сәлам салат. Сәлам дуслар. Нафис Галиев яза сәлам салат. Кайф ничек? Кайф һәр вакыттагыча шәп. Алдагел, монда рәхәт, шуны
һәрберегез белә. Һәм инде әйдәгез, кемнәр кайдан безне карый? Шунысы миңа кызык. Кайсы шәһәрдән, кайсы авылдан, кайсы төбәктән, кайсы илдән безне әлбәттә Россия генә карамый, күп кенә илләр безне карый. Менә кичә Калифорниyaдан безгә комментарийлар яздылар. Шулай хәзер хөрмәтле тамашачылар, сездән көтәбез, кемнәр кайсы авылдан, шәһәрдән, кайсы илдән языгыз, мин соңрак укырмын. Һәм инде хәзер беренче сәхифәгә без күчәбез. Һәм ул минем яраткан сәхифәм Сәлкеш versus Әйдаман уены һәм аның алып баручысы Булат абый Фәссахов. Рәхәтләнеп карыйбыз. Хәерле тәүлек вакыты, хөрмәтле дуслар, барыгызга кайнар сәламнар. Инде ниһаять 6нчы форум Junior Skills Биләр форум үзенең эшчәнлеген матур гына итеп алга таба дәвам итә. Һәм безнең гадәттә форумнарда без уйный идек. Бик матур уен, бик шәп уен, Сәлкеш versus Әйдаман дип атала. Әлеге форумда да без инде әлеге шушы матур уенны уйнатып алырга булдык. Менә безнең катнашучыларыбыз Әйдаман, Сәлкеш, әйдә башта танышыбыз, шулай бит. Сәлкештән башлыйбыз. Исемең? Минем исемем Камилә, мин канатлы барс аланыннан. Камилә канатлы Барселонадан без инде алкышлап алабыз матур гына итеп. Һәм Әйдаман. Минем исемем Гафур абый, мин Зеланд аланыннан. Гафур абый Зеланд аланыннан, шулай ук безнең зур көчле алкышлар бүләк итәбез. Кәефләрегез ничек? Шәп! Алда гөлкәй, монда рәхәт шуны белкәй, алда гөлкәй, монда рәхәт шуны белкәй. Афәрин. Сез әзерме уйнарга? Әзер. Ра. Безнең 2 турдан тора әлеге уеныбыз. Беренче турда инде без сезгә мультфильмнардан кичкенә генә теге үзекләр, кичкенә генә фотосурәтләр, мизгелләр, эпизодлар күрсәтәбез. Сезгә инде шуңа карап, кайсы мультфильм икәнлеген аңларга кирәк, ярыймы? Сез әзерме? Әзер булсагыз әйдәгез, беренчесен карыйбыз. Менә шушындый фотосурәт анда. Ну-ка. Төрле төстә. Головоломка түгелме? Головоломка дигән фильм түгел. Головоломка дигән вариант бар. Камилә, син ничек уйлыйсың? Башыма килми бер мультфильм. Сез нәрсә күрәсез анда? Чак панорамада соң. Һәм ул головоломка Гафур абыйга 1 балл өстәлә. Яхшы, киттек икенче сана барабыз, яме әлегә 1-0. Чираттагысын без инде хәзер күзәтәбез. Чиратта менә бу. Бу аңлашыла булган, димме? Бу Камилә. Мин шаптыр Камилә өчен җанатасы килә хәзер. Шушы уенда. Фильмнар алып карамыйм шул. Мультфильмнармы? Гафур абый безнең мультфильмнар күп карый булып чыкты. Бар дип мин монысын белмим. Бу миңа калса, беләсезме нәрсә? Бу миңа калса Супер семейка түгелме? Менә бу нәрсә бу? Супер семейка. Нинди драйвер? Робот нинди. Шул, кайдыр шон дир шәһәр өстеннән. Әйе. Тегендә хатын кыз. Беләсез, миңа җаптыр бу яраттан күренде тачки. Һәм бу Юк, тачки түгел. город герой. Тачки дип уйлаган. Һәм исәп 1-0 кала. 1-0 килеш кала. Мин җиңәм барыбер. Икегезгә дә уңышлар. Без чираттагы фотосурәтне карыйбыз. Әйдәгез, ничек анда? Бу бит мин карамаган фильм. Монсын Камилә карарга тиештер инде. Чөнки монда матур әнә Әфлисун, мандарин. Аның обложкасын карам бар, мультфильмны караган юк. Обложкасына нәрсә язылган? Анда шундый матур гына бер хайван дисем. Бигрәк каты була инде. Әгәр матур хайван дигән мультфильм булсын синең җавабың. Карагына кызанда булган. Матур хайван, кара кыз. Кара кыз. Менә әйе, дом. Әйдә, ничек без 1 баллны бирәбезме? Бирәбез. Дөрес әйтим, димме? 1-1. Әйе, алкышлап алабыз без. Әйе. Иттек чираттагысын. Безнең әлегә исәп 1-1 һәм әлегә Поисках Немо. Поисках Немо дип иң беренче булып җавап бирде безгә Гафур абый. Һәм без хәзер тикшереп карыйбыз әлеге җавапны. Дөрес. В поисках Немо түгел. Дори. Ул ярты балга булса шутланыр. Ярты балга шутланыр. Әйе. Ярар, ничек без бирәбезме ярты балны? Сен тоже ярты бал бирәмен тоже. Бер ярымга 1 булды, димәк. Әлегә безнең Гафур абый җиңеп бара. Без чираттагы фотосурәткә күчәбез. Һәм әйтәгез әле бергәләшеп уйлыйк. Дракон. Приключения дракона. Дип җавап бирде Камилә. Һәм как приучить дракона. Менә ярты балл. Да, ярты миңа мин дөресен әйткән. Әйе. Шулай булгач, ничек булды? 2-2. 2-гә
2-ге 2. 2-ге 1,5. 2-ге 2. Ярайды 2-ге 2 болсын, ярайды 2-ге 2. 2-ге 2. Яхшы. Так, тагын бармы біздің фотосурәтләр? Болса біз қазір күзәтіп алабыз. Бар. Бу Зверополис. Зверополис һәм тулы бір балын алып китә безнең Камилә. Без аңа алкышлыйбыз. Исәп 3-2. 3-2. Шулай итеп безнең беренче турда тагын бар әле. Битәе. Тагын бар безнең. Шуңа күрә әле мөмкинлекләрең бар Гафур абыйның куып җитәргә. Волк, сер, Так. богатырь, три богатыря. Yok, bu ne? Серый волк. Иван Царевич Серый волк вроде Три называется. богатыря дигән. Иван Царевич Вариант. Серый волк называется. Иван Царевич Серый волк диме? Һәм исәп 3-3 без шулай кайда ничебез алкышлап алабыз. Һәм тагын бер монда инде хәзер бик тегәе игътибар белән карарга кирәк, чөнки әлеге турда Игрушки, ничего история игрушек var. История игрушек. Да. Һәм ничек? Әйдә икебезгә беләбез аны. Икебезгә беләсез. Ул тоже белә, ул. Ладно. Шулайса безнең ничебез? Офробыга бирик. Yok, әйдә, яртышар. Яртышар? Ул белә иде ул мультфильм, исемен генә белмәйди. 4,5. 4,5. Yok, 3,5. 3,5. Шулай итеп беренче турда безнең дуслык җиңде. 3,5-га 3,5 бигрәк теге безнең тулы булмаган балаларны чаптырыймы бүген. Ләкин без шатланабыз, сөенәбез һәм нишлибез? Алкышлыйбыз! Афәрин. Шулай итеп беренче тур азагына якынлашты. Икенче турда беләсезме нишлибез? Сезгә чыгачак экранда фотосурәтләр. Алар инде безнең һөнәргә бәйле, профессиягә бәйле, чөнки безнең Junior Skills биләр форум бит инде, һәм шушы фотосурәттән бер артык булган фотосурәтне сайлап алырга кирәк. Яме, һәм аңа аңлатма бирергә кирәк. Мантык ягыннан, логика ягыннан. Аңлашылдымы? Аңлашылса, әйдәгез, алдыга тапшырып, без инде икенче турыбызны башлап җибәрәбез. Игътибар экранга һәм менә монда. Карагыз. Монда ширәм, ягъни газон, туп һәм жук. Жук. Лишнедер, минемчә. Жук лишний дип уйлыйсың, ме? Ни өчен? Чөнки футбол полисы монда. Әйе. Ширәм футбол полисы Әйе. һәм футбол тубы. Һәм бу нинди һөнәр? Футболист. Футболист. Абсолютно дөрес җавап бирде безнең Камилә. Һәм әлегә алкышлыйбыз. Алкышлыйбыз. Мин Кәйфләрне төшермибез. Тупка кызып утырам, булай Кәйфләрне төшермибез. Әлегә безнең исәп 4,5. Әйе, 4,5 3,5. Әйе. 4,5 3,5. Итек чираттагысын карыйбыз. Монда безнең менә. Монда минемчә менә бу кош вообще не вписывается. Ни өчен? Чөнки монда Камера YouTube. Камера YouTube бу технологияларга. Әйе, һәм бу нинди һөнәр, нинди профессия? Бу монтажер микән, белмим, или блогер. Блогер, әйе. Монда бу очракта нишлибез без? Шулай яртышар балл бирәбезме? Һәм безнең тегендә һәм безнең түгел булачак. 4 һәм 5. Әйе. 5 балл, 4 балл. Афәрин диям да, мин үзем сезгә хәзер кул чабам шу урында. Һәм миңа монда залдагы ярдәмчеләребез булышалар. Китик чираттагысын карыйбыз. Монда инде хәзер бераз гына уйларга кирәк. Монда безнең Йолдыз, Илназ Абысафилин һәм Тюбик. Тюбик артык дип уйлыйсың, Әйе, артык, чөнки Илназ Абысафилин ул безнең Йолдыз шикелле. Йолдыз, җырчы. Йолдыз һәм Шуңа Тюбик. күрә Ләкин монда беләсез, мин сезгә хәзер кичкенә генә подсказка бирәм. Монда күбрәк креатив ягыннан уйларга кирәк хәзер. Бәлки монда. Әйе, әйдә уйлап карыйк әле, уйлап карыйк. Менә Йолдыз ялтырый. Йолдыз кайда урнашкан? Күктә. Күктә. Күккә безнең кемнәр оча? космонавт. Әйе, космонавтларны. Бу бит бу. Юк. Юк, Илназ космонавтлар. фильм. Причем О, менә нидә шуны турыда аңлыйсызмы? Аңлыйсызмы? Космонавтларга ошамлык. Әйе, һәм шушы урында безнең Камиләгә без жәлләмичә 1 балл истибез, шулай бит? Чөнки Йолдыз һәм Тюбик алар бергә космонавт профессиясе, космонавтлар очалар Йолдызлар янына, һәм ашап торалар Тюбиктан ашамлык. 1 балл сиңа һәм 6-га 4 булды. Афәрин. Һәм тагын бар безнең. Тагын бер аңлатма дип әйтик инде шундый фотосурәтләр. Монда доллар, алтын һәм Тимерхан абый. Ничек уйлыйсыз? Нәрсә артык? Тимерхан абый артык дисең, әйме? Тимерхан абый калса, бу мәсьәләдә артык булырга мөмкин түгелдер ул. Юк, без уен турында эш бармый. Сез бармый. Бәлки шулайдыр. Әйдәгез уйлап карыйк. Доллар, акча, алтын, акча дип санала икән белмим, но алтын бит инде ул акча тора. Миягына күрнәме Тимерхан абыйның маңгае соры булып ялтырыймы?
Чөнки аның анда алтын тора һәм алтын ялтырата. Шуңа күрә может купюралар нидер. Купюралар, ме? Ага. Тимирхан. Тимирхан abi Timir aның бит. Тимир бар. И доллары. Доллар тоже Тимир. Димәк, доллар артык түгел. Ну, менә президент тора, бу президент алтын димәк лишний. Һәм президент профессиясе менә әйдә менә булып. Без алкышлыйбыз һәм алтын безнең алтын артык булып чыкты. Һәм әйдә алкышлабыз безнең Гафур өчен күңелдән. Сенсез мин булдыра алмасам. Исәп безнең ише булды 6-5 һәм шушы урында 1 балл артыграк җыеп безнең Камилә үзенә бүгенге уеныбызда җиңүче дигән бик тә горур исемне үзенә яулап алды. Һәм без аны чын күңелдән котлыйбыз сине. Сине дә Гафур абый котлыйбыз, сиңа да бик зур рәхмәт килеп катнашканың өчен, Камилә сиңа да. Хәзер инде сезгә шундый мөмкинчелек бирәбез, үзегезнең якыннарыгызга, дусларыгызга, әти-әниләрегез алар хәзер сезне карыйлар, сәламнәрегезне юлларга иде. Камилә синнән башлыйбыз җиңүче буларак. Рәхим ит сәламнәреңне шушы камерага. Мин үземнең туганнарыма сәлам әйтәм һәм үземнең ярткан әниемә сәлам. Һәм Гафур абый чират синдә. Бер туганнарыма да әти-әниләргә сәлам әйтмим, чөнки алар мине монда тышта көтеп торалар хәзер. Сәламнәреңне Курайхан аланына әйтерсең. Курайхан аланына әлбәттә зур-зур сәламнәр, узакламый планеркага бергәләп барып кайтарбыз. Яхшы. Һәм шушы югары ноктада күтәренке кайф булган очракта без инде бүгенге уеныбызны йомгаклыйбыз. Сезгә бик зур рәхмәт. Сәләт лайфны карагыз, сәләткә килегез, күңелле яшәгез, бәхетле булыгыз. Сәлкеш versus Әйдәман. Рәхмәт Булат абый, шундый шәп сәхифә өчен һәм инде котлыйбыз сәлкешләрне. Сәлкешләр, сез җиңдегез. Димәк, дәвам итәбез дуслар. Тагын бер кызыклы факт. Кемгә нәрсә, мин ашау турында аз гына сөйләп китәм. Хәзер безнең туры эфир кичкә аш вакыты һәм инде форумның җәмәгать бакчасында дуслар игътибар помидорлар өлгерде. Котлыйбыз Диана апаны, аның командасын, безнең бар җәмәгать бакчасы белгәнегезчә Эко чатыр янында һәм инде помидорлар өлгерде, Аллага шөкер. Аз гына комментарийларны укып китәм. Кайдан сез безне карыйсыз дигән сорау бирдем. Ландыш Сафина Казаннан карыйм ди. Диана Еремеева Тукаевский район дип язды. Тукай районы безне карый. Сәлам. Шулай ук Раис Рафиков Испания дип язды. Испания. Сәлам. Бүген Испания футболга әзерләнә. Бөтен Испания түгел, Каталония, Барселона, Бавария белән Барселона уйный. Әгәр дә футбол яратучы тамашачылар булса, шулай ук нинди нәтиҗә була икәнен яза аласыз. Ничек уйлыйсыз, нинди нәтиҗә була? Безнең туры эфир дәвам итә. Шуның белән һәм инде безнең киләсе сәхифә ул да булса сәләтле кунак. Димәк, сәләтле кунак сәхифәсе биредә сәләт мәгариф һәм укыту технологияләре үзәге җитәкчесе Диләрә апа Якубова. Диләрә апа, сәлам. Сәлам, Ислам. Сәлам, Биләр. Сиңа да Биләрдән күп иттереп сәлам. Беренче сорау бик гади, кайфлар ничек хәлләр? Алдагыл, монда рәхәт шуны бел. Сездә тагын да әйбәтрәк. Ярый, бик зур рәхмәт. Әйдә, аз гына синең белән сөйләшеп алдык. Һәм беренче сорау шундыйрак, менә сәләт берләшмәсе укыту эшчәнлеге әлеге моментта нинди өлешләрдән һәм нинди проектлардан тора, сөйләп китсәң иде. Гомумән, сәләт белемгә, фәнгә тартылган балаларны барлау һәм үстерү мөхите. Шуңа күрә һәрбер сәләтнең проектында шу мәгариф өлеше бар. Һәм ел дәвамында без төрле проектлар өстендә эшлибез. Мәсәлән, һәрбер аланның, һәрбер форумның, һәрбер проектның менә мәгариф укыту программасын командалап әзерлиләр, без бергәләп
аларны карыйбыз, эшлибез алар арасында. Шуңа күрә һәрбер проект нәрсәне алсаң да, ул шул мәгариф темасы белән бәйле. Рәхмәт. Рәхмәт. Һәм инде менә беләсеңме, Диләр апа, монда без берничә тапкыр эфирда әйткән идек, менә Сәләт мәктәбе ачыла. Сәләт челтәрләрендә, социаль челтәрләрендә роликлар башланды инде, класс туплана. Һәм инде шундый сорау, Сәләт мәктәбе аның үзенчәлекләре турында әз генә сөйләп китсәң иде. Әйе, күптән инде без хыялланабыз. Инде 25 ел дәвамында Сәләт гөрли, biz очрашабыз, күңел ачабыз, укыйбыз, ләкин аннары үзебезнең мәктәпләребезгә, өйләребезгә кайтабыз. Без өметләнәбез, кайчан инде безнең мәктәп була. Тәлкешләр дә үсеп бетә, тәлкешләрнең дә балалары туа. Әйе, миндә көтәм. Чынлап та быел безнең өчен ул зур вакыйга. Сәләт мәктәбе туа. Быел кичкенә генә адым ясыйбыз, әйеме, беренче классны гына җыябыз. Безгә шалтыраталар, язалар, аласызмы 3нче классны, аласызмы 6нчы класска балабызны. Әлегә беренче класс кына җыелашлар. Алырбыз, әйе. Быел әлегә беренче класска гына, беренче сыйныфка балалар туплыйбыз. Нинди үзенчәлекләре инде Сәләт белән бәйле. Безнең үзәктә ул шәхесне үстерү, һәр бала ул шәхес, һәр баланың үзенең сәләтләре бар. Шуңа күрә инде балага карап, аны үстерәбез төрле яклап. Рух ягыннан да, аңфәһем, физик ягы да, тәрбия ягыннан да, шундый психологик яктан да сыйфатлы, әйбәт шартлар тудырабыз. Димәк, нәрсәсе бик мөһим, безнең өчен югары дәрәҗәдә белем бирү мөһим, аның өчен махсус заманча технологиялар куллану мөһим. Ләкин иң мөһиме инде ул Сәләт мәктәбе булу. Сәләт мәктәбе буларак, ул үзе барлык Сәләт мөхитендә һәм төрле Сәләт проектлары белән бәйле булачак. Гомумән ул Сәләт социаль-педагогик комплексының нигезендә инде ачыла. Укытучылар, әйдәманнар, остазлар, алар да күбесе Сәләттән, Сәләткә якын булган кешеләр. Һәм гомумән безнең бер календарь булачак, әйеме? Мәктәп үзенең бинасында дигәндә, без хәзер быел ачабыз беренче класс үзәктә, Казанның үзәгендә, 51нче мәктәп нигезендә инде ачылабыз. Һәм анда дәресләр булачак. Ләкин тагын безнең Сәләт йортында, Сәләтнең төрле базаларда төрле чаралар узачак. Алар да шул укыту программасының бик мөһим өлеше булачак. Нәрсә тагын әйтим, бик Минемчә, ничек эләгергә, минемчә, бу бик мөһим сорау, бәлкем кемдер хәзер карыйдыр. Шундый мәгълүмат, Сәләт мәктәбе ачыла, Сәләт мөхите. Ничек соң эләгергә, минемчә, бу бик мөһим сорау. Әйе. Без хәзер балалар туплыйбыз, әлегә урыннар бар. Сәләтле балаларны бик тә көтәбез. Бик кызыклы, шундый шәп менә дигән инде кызлар, егетләр инде безнең бар, ләкин тагын көтәбез. Ничек язылырга? Безнең Сәләт official сайтында бар мәгълүмат өчен телефон. Шалтыратасыз, языласыз. Безнең социаль челтәрдә дә язсагыз, сезгә җавап бирәләр мәктәп буенча. Шәхсән минем номерымны эзли аласыз сайтта, миңа да яза аласыз. Ләкин шул иң төбе, анда безнең ролик бар шундый, әйеме? И постер, һәм анда телефон номеры бар. Шалтыратасыз, әйтәсез. Беләсем килә, күбрәк мәктәп турында, керәсем килә мәктәпкә. Һәм минемчә быел ул шундый мөмкинлек бер генә тапкыр бирелә. Кемнәр быел мәктәпкә бара, алар инде Сәләт мәктәбенең беренче укучылары була. Без 15 баладан,
Естелікті қойла әлбәттә. 15 баладан күбрәк җыймыйбыз, ул максимум дигәндә. Бик сыйфатлы шартлар булачак. Хәзер мәктәпне ремонтлыйбыз. Һәм дәресләргә килгәндә төрле юнәлешләр булачак. Математика, рус теле, татар теле бик мөһим, әйеме? Без күп телле мөхит сәләт, шуңа күрә мәктәптә күп телле булачак. Татарча да, русча да, инглизчә дә беренче класстан өйрәнә башлыйбыз. Һәм тагын вокал, хореография, изодан да төрле юнәлешләр буенча дәресләр булачак. Без сезне көтәбез. Бик кызык булачак. Әзерләнәбез һәм безгә шалтыратыгыз, без аңлатырбыз, күрешербез, очрашырбыз. Демәк, сылтамаларны без экранда да күрсәттек. Диләр апа, бары тик уңышлар телибез сезгә. Сезнең эшчәнлеккә, Сәләт мәктәбенә ала берсә, мин дә бер 5 елдан ала берсә безнең гаилә белән килербез әле ала берсә Сәләт мәктәбенә. Рәхмәт. Миллине бик көтәбез. Ярый, Диләр апа, бик зур рәхмәт сезгә. Сәләт мәгариф һәм уку технологияләре үзәге җитәкчесе Диләр апа Якубова белән без аралаштык. Рәхмәт сиңа, Диләр апа. Сезгә дә рәхмәт. Димәк, дәвам итәбез, дуслар. Безнең туры эфирне хәзер безнең тагын бер кызыклы факт булачак. Игътибар, Сәләт сторда җылы кием, аяк киеме һәм кул чатырлар актив сатыла башлады. Сәл кешеләр туңмый һәм юешләнми. Мин дә үземә бер шапка сатып алдым әле. Димәк, комментарийлар килә, азнакайдан безне карый Диләрә. Алия Хадиева яза: "Сәлам Сәләт, сәлам Алия". Сөмбел Анваровна яза: "Без карыйбыз Казаннан, карыйбыз сезне Инстаграмда". Һәм Илдар Галиев Кукмарадан безне карый, Аяз Аглиуллин безне карый Нурлаттан. Һәм менә шундый монда бар хат, Әдиб Әлмир безгә язган: "Барсы җиңәчәк, Месси гол кертә". Ярый, карарбыз. Мин игътибар иттем, монда да, студияда да, Сәләттә дә Барселонаның җанатарлары бик күп. Нәрсә белән бәйле микән, белмим. Әмма Рафаэль монда язган: "Бавария җиңәчәк 2-0". Ярый, димәк, көтәбез сезнең прогнозларны, сез аларны комментариядә яза аласыз. Без инде дәвам итәбез. Хәзер экранда булачак Аня Пашарафиева һәм аның белән Сәләт галәм күргәзмәсен өйрәнник. Игътибар белән карыйбыз. Земля – наша колыбель, космос – наш дом, а Вселенная – наша мечта. Такой девиз научно-образовательного проекта «Сәләт галәм». У этого проекта есть вполне конкретная цель – это формирование личности, не побоюсь этого слова, вселенского масштаба, вооруженного технологиями, высокими технологиями для саморазвития, самопознания в гармонии с космосом и природой. Здесь у нас находится выставка, которая подарена нам галереей «Бизон». Выставка посвящена фотографиям и работам летчика-космонавта Рязанского, который провел очень много времени на орбите и сделал потрясающие кадры нашей Земли сверху. Я знаю, что одна из любимых и одна из таких ярких фотографий этой выставки, она называется «Космонавт». Это вот в виде такой картинки космонавта с иллюминатором сверху. Мы можем наблюдать рудник Тельфер, который находится в Австралии. А вот здесь это моя личная любовь, мой личный фаворит. Я очень люблю восточную культуру, и в данном случае речь идет о горе Фудзияма, которая находится в Японии. Это фотография города Казани. Это город Челны зимой. Таким образом, у нас сейчас есть уникальная возможность видеть эти 10 фотографий сейчас на форуме, а потом, возможно, и в рамках других проектов молодежной организации «Сәләт». Рәхмәт сиңа, Аня апа. Дуслар, без дәвам итәбез. Тагын берничә комментарий монда язганнар. Алик абый яза: "Каталоннар өчен җан атабыз бүген". Һәм шулай ук Алик абый яза: "Сәләт мәктәбенә уңышлар, хәерле сәгатьтә". Шулай ук бер комментарий күрәм Калифорниядан, Сан-Францискодан Умид шәп дип язды. Сәлам, Калифорния. Димәк, дуслар, дәвам итәбез. Киләсе сәхифә сәләтле кунак.
итәбез дуслар. Биредә Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрының беренче урынбасары Тимур абый Сөләйманов. Тимур абый, сәлам. Сәлам, Ислам. Бик шат сине күрергә. Мин дә бик шат сине күрергә. Кайфләр. Шәп. Алда гел. Алда гел, артта чәчәк. Ярый, беренче сораудан башлыйк. Җәй инде август узып китә инде, әз генә калды. Ничек синең җәең уза? Ял итеп буламы? Нинди Менә проектлар хәзер? рәхәтләнеп ял итәм. Ял итәсең. Сәләткә кайтып ял итәм. Бүген Әйе. сәгать 6-дан бирле монда биләрдә рәхәтләнәм. Монда килгәндә инде күңел дулкынлана. Бик рәхәт. Менә без яшьләр министрлыгына кагылсак, менә бу җәй көне узган яки узачак, менә синең иң яраткан проект ниндирәк? Сәләттән башка. Төп 3 проект сөйләсәң дә була. Ничек телисең? Сез никтер алдан җибәрмәдегез сорауларны. Шуңа Без күрә шулай, белмим, без лайв. эшне әйтеп булыр микән, юкмы? Эштә генә калып. Ну, беренчесе әлбәттә минемчә бик зур проект. Ул Extreme Park. Урам. Әйе, күрдек, ишеттек. Бик зур проект һәм бу Россиядә иң зур парк. 20,000 квадрат метр. Да. Скейт юнәлешендә бар мәйданчык, BMX юнәлешендә, pump track, менә шундый кызык исемнәр бирелгән төрле мәйданчыкларда, шушы Extreme Parkта булганнарына бу бер. Монсы инде Казанда. Монсы Казанда. Икенчесе зур минемчә һәм хәзерге вакытта ул бик актив бара бөтен Татарстан Республикасы буйлап ул автобус. Мөмкинлекләр вакыты, яшьләр вакыты дип атала. Аның төп идеясе ул районга барып, анда төрле яшьләр белән турыдан-туры ачык форматта җыелып сөйләшү, әңгәмә кору, аларга Татарстанда булган барлык мөмкинлекләр, программалар турында сөйләү һәм шулай ук бик мөһим бер үзенчәлекле быел, теге елны да без шундый проектны оештырган идек, ләкин быел анда яшьләр килә үз идеяләре белән, димәк шундый питчинг оештырабыз. Һәрбер кеше үз идеясе белән чыга. Өченчесе бик күп онлайн проектлар булды. Әйтик, менә кичә 2 көнлек мин катнаштым ел лидеры конкурсының нәтиҗәләре булды һәм шул конкурсның шундый йомгаклау онлайн форматта быел узды бу конкурс. Йомгаклау чарасы булды. Һәм күп кенә сәләттән җиңүчеләр булды. Мин дә котлауларга кушылам. Һәм ул да минемчә менә шул проект һәм менә ел лидеры кебек үк башка чаралар да бик актив онлайн форматта уздырыла быел. Без беләбез, контекст ул коронавирус белән бәйле һәм менә шундый вызов, челлендж әйтеп тә була һәм безнең яшьләр алар бик актив һәм яшьләр оешмалары да менә авырлыкларга карамастан барыбер бик актив төрле чараларда катнаша, оештыра. Менә эш булды. Дәвам итеп була, ләкин эфир анда Алиса әзерләнә. Сез аны күрмисез, мин күрәм, әнә дигәндә утыра. Аның бер чыгышы бар, аның вакытын ашыйсым килми. Аны тыңлыйсым да килә. Алла бирсә, тыңларбыз. Әлбәттә, менә онлайн проектлар бик күп барлыкка килде. Шунысың берсе Сәләт Лайв, дуслар, без Сәләтне күрсәтәбез. Һәм инде Сәләт турында әз генә сөйләшеп китик. Менә бу форум турында Junior Skills биләр форум, 6нчы форум. Менә син, Тимур абый, кичкенә булган вакытта кем булырга хыялландың? Нинди һөнәр турында хыялландың? Бармы андый һөнәр? 8нчы класста мин Сәләткә эләктем. 8нче, 7нче идеме? Ничәнче ел? 98 чистай. Менә шул чистайдагы Сәләттән соң бик каты татфакка керәсем килде. Филолог булырмын дип хыялландым. Филолог? Шуннан соң бөтен олимпиадаларда катнашып, менә 10нчы класска хәтле әле төгәл белмәдем кем буламын дип, чөнки төрле өлкәләрдә үземне сынап караган идем. Менә 10нчы класста инде экономикадан, икътисадтан олимпиадада катнашып, менә шул юнәлештән барам дип хыялландым. Менә хәзер дә ерак китмәдем, дөрес әйткәндә.
Чөнки яшьләр эшләре министрлыгында эшләсәм дә, барыбер теге социально-экономическое направление әйтеп була. Монда менеджментта, монда теория ягыннан да күп кенә бар мәсьәләләр. Шуңа күрә файдалы. Ярый, әфәринне сөйләп киттең. Әз генә теге тарихың турында, ничәнче елда сәләткә эләктең. Хәзер бар шундый тәкъдим. Бер уен уйнап алабыз синең белән. Экранда булачак фотолар, сәләттә төрле елларда төшергән синең фотоларың булачак. Ә син инде ничәнче елда ул фото төшерелгән икәнен әйтергә безгә тиеш. Хәзер сынап карыйбыз. Мин үзем дә белмим җавапларны, хәзер бергә бәлкем мин булышырмын. Но мин җавапларны белмим. Шпаргалка бармы? Юк шул. Менә беренче фото, бу әлбәттә форум. Фестиваль түгел, бу форум, әйе бит? Әйе, форум. Монда инде сәхнә. Ничәнче ел микән? Ничек дип уйлыйсың? 2013, 14, 13 яки 14. 13. Беренче тапкыр 13 дип әйткән иде. Беренче булып. Ярый. Дөрес. Мин берничәне әйтеп куям, берничә елны шуларның берсе булса әйбәт. Алга таба барабыз. Киләсе фото. Менә монда син кызыл футбол. Бу инде фестиваль. Ялгышмасам, бу форум түгелдер. Фестиваль еллары. Минем кызыл футболка димәк. Кызыл футболка, Мин димәк, син- бар җитәк. Әйе. 2008. 2008. Әйдә, подсказка. Мин ул елны әйдаман булдым. 2008дә мин сәләткә килмәдем, мин укырга кирдем. Димәк, укырга киргәннән соң КФУга. Әйе, киргән вакытта мин килмәдем ул елны. 2009. Димәк, 2009. Димәк, карыйбыз. Дөрес җавап 2010. Ярый. Соң килдең әйдәман Соң булып. килдем. Иртәрәк кирәк иде. 9нчы елында килдем, 10нчы елында килдем, А, 11нче елында килдем, 2нче елында килдем. Димәк, киләсе, ярый, без монда Тимур абый турында сөйләшәбез, киләсе фото. Ага, так, анда нәрсәдер язылган, ел дип язылган. Кунакта ел 20 ел дип язылган. Так, менә минемчә бу бик шәп подсказка. Сәләт биләрдә 20 Сәләт ел. дигәндә, әйе. Димәк, 3 ел элек. Димәк, 2017 килеп чыга. Һәм дөрес җавап 2017. 16, 24нче тапкыр димәк. Ну, 98нче, 97нче ел беренче тапкыр булган, Әйе. димәк, шуннан башланган. 2016. Әйе, 4 ел элек. Ярый. Бармы безнең тагын бер фото? Әйе, без янәдән сәхнәдә. Кем генә юк анда сәхнәдә? Гүзәл апа, Усманова мин күрәм. Да, Анна Гүзәл, Фельдман. Анна Фельдман, Самат, Ләйсән, Раил. Оештыру комитеты. Берәрегез караса, безне хәзер языгыз коммент Сәлам. Инстаграмга, әйе, Сәлам. сезгә сәлам әйтәбез. Так, бигрәк авыр сораулар бирәсең син. Ну, әйтик, 2000 2014 һәм бу дөрес җавап. Егетләр, бармы безнең тагын? Моның белән, менә, әйдә, соңгысы булсын. Соңгы. Монда менә бик шәп подсказка бар. Менә бик футболкада 16 дип язылган. Ялгышмасам, юк. Менә яхшырак карарга кирәк. Юк, 18 ми? микән? Ноутбукка карасам ярый. Була, монда тагын да Юк, монда күренми. кичкенәрәк фото. 8 яки 6 дип. Юк, 8 түгел. Ой, 6 түгел. 6 түгел. Бәлки футболкада 16 язылган булса да. 6га шаган сан 6 түгел. Юк, бу 18. 18. 8 таҗлы йылдыз, 18. Дөрес. Тимур абый, шуның белән тамам һәм Булдымы? булды. Шул кызганыч. Әйтәсем килә, гаиләмә, дусларыма. Сәлам, кем карый? Килегез, кайтыгыз. Без биләрдә. Без биләрдә, без Сәләт Лайв студиясында һәм дә Тимур абый соңгы сорау калды. Тиз генә җавап бирсәң, бүген футбол Лига чемпионов без монда карыйбыз. Бавария. Барса. Димәк, Тимур, Барса өчен, Тимур абый, Барселона өчен Jonata һәм синең прогноз, нинди нәтиҗә һәм кем гол кертә? Кем гол кертә? Месси гол кертә әлбәттә. Месси ничә гол кертер микән? 2-не кертергә тиеш. 2-0 Барса. 2-0
барсы. Бик зур рәхмәт сиңа, Тимур абый. Сиңа рәхмәт, Ислам. Биредә Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрының беренче урынбасары Тимур абый Сөләйманов булды. Ә без дәвам итәбез, дуслар, безнең туры эфир дәвам итә һәм әлбәттә монда комментарийлар бик күп килде. Алсу Гатауллина яза: "Рәхмәт, сәләт, безнең балалар бик күңелле ял итәләр." Бу башка Алсу Гатауллина булгандыр. Димәк, Раушания яза: "Сәләт мәктәбе көт безне." Сәләт мәктәбе сезне көтә. Сез инде сәләт.biz сайтына кирип барлык мәгълүматны карый, укый аласыз. Шулай ук Тимурка безгә яза: "Барыгызга да исәнмесез." Исәнмесез, дуслар. Тагын бер кат кабатлыйм. Комментарийда яза аласыз, кайсы районнан, кайсы шәһәрдән, кайсы авылдан сез безне карыйсыз. Шуңа күрә без рәхәтләнеп укырбыз. Без инде укыдык монда Нурлат, Кукмара, Ознакай, Казан, Испания, Сан-Франциско, тагын бер кат Казан безне карый, Тукай районыннан безне карыйлар. Һәм кем тагын, әйдәгез языгыз, кайсы районнар, кайсы шәһәрләр безне әлегә карый. Без инде барысына да сәлам җиткерербез. Менә безгә яза Ансар Шакиров: "Сәлам сезгә Казаннан." Ничек Казанда һава торышы? Менә биләрдә бүген яңгыр яумады. Шунысы шәп. Казанда яңгыр яуды дип ишеттем. Казаннан сәлам җиткерәләр. Һәм инде тагын көтәбез сездән күбрәк комментарийлар. Сәләтләр, тагын бер кат әйтеп китәм, дуслар, бүген безнең 20нче чыгарылыш. Бүген безнең юбилей. Шуңа күрә без сездән күп лайклар көтәбез. YouTube'та булсынмы, ВКонтактеда булсынмы, Instagram'да булсынмы, күбрәк әйдәгез. Менә хәзер 10 секунд дәвамында сездән лайклар һәм лайклар. Менә яза башладылар. Камилла яза: "Мин Әлмәттән." Әлмәт, сәлам. Алсу Гатауллина Тәтештән безне карый. Тәтеш, шулай ук сезгә кайнар сәламнар. Биләрдән, Junior Skills Биләр форумнан сезгә кайнар сәламнар. Тагын кайсы районнар, кайсы шәһәрләр безнең белән икән. Әйдәгез, әйтеп китим әзгенә менә бүгенге форумның программасы турында. Хәзер инде Сәләт Лайв эфиры беткәч, хәзер әлегә кемдер кичке ашта без җыелабыз Корылтай шатырында. Һәм Корылтай шатырында безнең узачак кичке чара бүген ул да булса ШТК фестивале. Биредә безнең 5 алан, димәк 5 команда. Димәк, без карыйбыз бик шәп 5 визитка һәм тагын бер конкурс булачак. Анысын КВНның, ШТКның нәтиҗәләрен мин инде сезгә иртәгә әйтермен, ә без дәвам итәбез. Димәк, әлегә хәзер безнең булачак иҗади номер. Сейчас у нас будет творческий номер, и Ахмедшина Алиса уже готова вот-вот для вас его спеть. Алиса, привет. Как дела? У меня вообще все прекрасно, все хорошо. У тебя все прекрасно. Ничего, что такая погода, что пасмурно. У тебя отличное настроение. Конечно. Это очень радует, и мы с удовольствием тебя послушаем. Прошу. But I'm dying on the floor. Cold. Maybe if I don't cry, I won't feel any more stone cold. Baby, God knows I'm trying to feel happy for you. Now that I am, even if I cannot attain, I'll take the pain. Give me the truth. Me and my heart will make it truth. If happy you are, I'm happy for you. Stone, cold, stone, cold. You
you're dancing with her, but no, she's your shade of gold. Gold, stone cold. I want your amber, but now she's your shade of gold, stone cold. Baby, God knows I'm trying to feel happy for you. Now that I am identified, you're not a sign. I'll take the pain, give me the truth. To me, our hearts will make it true. If I be her, I'm happy for. Don't wanna be so cold stone. I wish I could meet with her in a goodbye. Oh, I'm happy for you. Know that I am identified. Yeah, understand. If baby, I'm happy for you. Dostlar, alkışlasak da bular, менә монда студияда мин бер үзем түгел, Алиса, браво, просто браво. Просто давайте еще раз поаплодируем, кто здесь в студии, алкышлап алыйк. Искиткеч Алисага бик зур рәхмәт. Менә шундый искиткеч тагын бер кат әйтәм, иҗади номер бары тик браво, бары тик афәрин Алисага бик зур рәхмәт. Шуның белән инде безнең бүгенге эфир, юбилейлы эфир, 20нче чыгарылыш кызганычка каршы. Тамам, менә 50 минут безнең эфир бара, минем өчен ул менә 1 минут шикелле узды. Белмим, ничек сезнең өчен шулай микән, юк микән, әмма дә ләкин кызганычка каршы 20нче чыгарылыш тамам. Һәм инде без сезнең белән иртәгә күрешербез 18:30-да безне көтә соңгы чыгарылыш. Сәләт лайф. Без сәләтне күрсәтәбез. Иртәгә күрешербез.